Тормыйлар. Бу иң нечкә тармак, терлекченең иң нечкә тармакларының берсе. Чөнки елга бер сыердан бер бозау алмасаң, әллә нинди сарайлар төзеп куйсаң да, ул комплексларны рентабельно алып барып булмый. Бозау юк икән, сөт тә юк, ит тә юк, экономика да юк.